Assalamu alaikum, hayırlı gün dostlar. Barınızga da uğuşlamadır günler dileyim. Bugün biz sizin bilen avul hocalığı temasını devam ederiz. Elbette indi her birimizin üstelinde en gerekli, en mühim rızık ol ipi, ekmek. Kamindi mine bugün ekmek turunda bulur bizim videomuz. Ekmek indi kambayn bilen soğulgandan soň ambar aldına koyta ol mine. Elhamdülillah. Altınga teң ekmek teşler. Ekmek pek kadirli bizning üçün. Kamindi ol ekmekning baribir köpmedir dımlılığı bulanın, baribir köpmedir anda mana көрәсез кибек була, аларны чистартырга керек, арындырга керек. Каминде ул менә шушындай җилләткеч, киптергеч чистарта торган шундай сушилкаларга бара. Кырларда Аллага шөкер хәзер борчак суга башладылар. Менә монда будай сугалар. Каминде комбайнчыларыбыз иртә таңнан торып, басуларда, кырларда экмәк сукканнан соң сугылган экмәк инде ул амбар алдына кайтып керә. Менә хәзер карагыз, шундый заманча амбар аллары, шундый складлар. Экмәк инде безнең өстәлләргә ипи булып элеккәнче инде бик зур вакыт, бик зур юл үтә. Әлбәттә инде аны яздан яки көздән чәчәргә кирәк, ашларга кирәк, аны үстерергә кирәк, кырткычлардан эшкәртергә кирәк. Аллаһ Тәгалә Субханаху ва Тәгаләнең уңышлы матур көннәр әйбәт һава торышы бирү кирәк. Һәм инде икмәк шушыннан соң комбайнга сугылганнан соң амбар алдына кайтып керә. Амбар алдында менә шулай итеп төрле җирдә төрлечә җәмәгать менә монда бушатыла безнең. Һәм инде менә монда безнең газ киптергечләре, газ миче белән эшләтергән киптергечләр икмәкне инде алар чистарталар, җилләтәләр, киптерәләр. Аннан соң инде КамАЗларга тутырылып, КамАЗларда инде ул складка китә. Менә бүген Аллага шөкер Калмурзина хуҗалыгында уңыш бик матур. Күреп торабыз инде монда бик яхшы хезмәт куйганнар. Аллаһ Тәгалә инде һава торышын биргән. Менә карагыз хәзер. Бу газ мичләреннән тутырыла менә шушылай итеп. Теге яктан инде уларны үзенә алып бара. Шнековый белән һәм үзенә тутырыла. Дуслар, менә кыскача гына сәяхәт шушындый безнең. Sizga kıskaça gana күрсәтеп китәсем килде. Икмәкнең юлын, кыскача гына юлын, икмәкнең юланың бик нык катлаулы, бик нык авыр, зур хезмәт, аяусыз хезмәт дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә урып сугу кампаниясе башланды. Игенчеләребезгә Аллаһ Субханаху ва Тәгалә исәнлек бирсен, саулык бирсен, сәламәтлек бирсен, сабырлык бирсен. Һәм инде әлбәттә яхшы һава торышлары. Булган икмәкләрне югалтуларсыз җыеп алып, югалтуларсыз гына амбарларга кайтартып, безнең өстәлләребезгә килеп эләксен инде. Һәм инде һәр вакытта да өстәлләребез моң булып, әлбәттә инде һава торышлары әйбәт булып, күкләребез аяз булып, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт.